Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында сезнең кытлаулардан төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең кытлау сүзләрен җиткеремен мин, Алинә Сафиуллина. Сагынып көтеп алган җәйнең дә икенче ае узып бара. Һәркем җәйнең матурлыгын күреп, күңеленә сеңдереп калырга тырыша. Шушы рәхәт чорда бәйрәмнәрен үткәрүчеләрнең җәй тарихына тагын да матур хатирәләр өстәлә. Бу хатирәләр аеруча якты, истәлекле булсын дисәгез, сез дә якыннарыгызны сөендерү өчен тәбрикләүләрегезне ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Хәзер нәкъ менә бәхет чаткылары өстәячәк тәбрикләүләргә күчербез. Беренче кытлау сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Сәвия ханым сезне чакырабыз. 26 июльдә Ярчаллы шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Хәйруллина Сәвия Хәмид кызының туган көне. Тормыш юлыбызда яшәү үлгесе булган әниебез. Без сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән тәбриклибез. Узын гомер, саулык, ак бәхетләр телибез. Балаларының игелеген күреп, безне куандырып, йөзгәчә яшәле әни. Без сине яратып, горурланып, сиңа сокланып, яшәү көче алып яшибез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да, кайнар кычагы да. Мең-мең рәхмәтләребез сиңа, әниебез. Шатлык, бәхет, тынычлык. Бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып озак яшә, кадерле син хөрмәт кадергә. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың исеменнән улың Ришат, киленең Алия котлый диелгән котлавыбызда. Һәм алар сезгә Рөстәм Закиров башкаруында Картай мәле әнкәй дигән җыр бүләк итәләр. Şeşeler bile ağardı dime Uylaman eken katılık turunda Kılında uzgen şeşekler sıma Şıyılıdığın eken senin yanına Şamasa Uttı gümürlerdi Aygırmalı Özgəli Gürləb yaşısın İşik şırları Bizge şırladı Üsterdin bizini Senin nazladı Taralıştık biz Türlü yaklarga Biz varımızda Rahmetli sina Partayım Sine bir de bezini Yürek şalasa Uttı ömürlerdi Aygırmalı Özgəli Gürləb yaşısın
Engeyler Saklarga girer Bizge alarını Partaymasınlar Bengige alar Engeyler bizini Durmuşunu yemi Музыкаль бүлек программасын дәвам итәбез. Алдағы тәбрикләүгә күчегәле. 25 июльдә Казан шәһәрендә яшәүче кадерле дустыбыз Гатауллин Илфат Искәндәр улының гомер бәйрәме 45 яшьлек юбилее. Кадерлебез Илфат, гомереңнең шундый истәлекле бәйрәме белән котлап, сиңа гомернең озынын, саулыкның ныгын, шатлыкның ылысын телибез. Һәр башлаган эшеңә уңыш юлдаш булсын. Бәхет чишмәң бер кайчан саекмасын. Якыннарың белән бергә мул тормышта һәр туган көнгә сөенеп яшәргә язсын. Сиңа карап сокланабыз, тик күз генә тимәсен, гайбәт сүзләр читләп үтсен, кайгы хәсрәт килмәсен. Иң изге теләкләр белән якын дусларыгыз Ислам, Раил һәм Әмир кытлыйлар. Габделфәт Сафин башкаруында япь-яшь чаклар бар иде дигән җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Рәхим итеп карагыз. Yakkan idik, yarda balkıp kaldı ul. Nice yıllar süyüdü, yüreklerde yandı ul. Nice yıllar süyüdü, yüreklerde yandı ul. Yetiye şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydır leptir. Yangan şaklar var idi. Yetiye şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydır leptir. Yangan şaklar var idi. İkev uşak yakkan idik, utni sular aktılar. Tarmışның barma yoluna da sürülmedi yar sular. Tarmışның barma yolunda sürülmedi yar sular. Yetiye şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydır leptir, yangan şaklar var idi. Yetiye şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydır leptir, yangan şaklar var idi. Şaklar daydır
Duymuyullar uzganın Kileşekke yüksek idi Onun yaktı nurların Kileşekke yüksek idi Söndürmüşe nurların Yedi şaklar, matur şaklar Şilli şaklar var idi Şaklar daydırlatırlar Yaman şaklar var idi Uşaklar daydırlatırlar Yaman şaklar var idi Matur şaklar, şilli şaklar var idi Uşaklar daydırlatırlar Yaman şaklar var idi Yedi şaklar, matur şaklar Şilli şaklar var idi Uşaklar daydırlatırlar Yaman şaklar var idi Uşaklar daydırlatırlar Yaman şaklar var idi Şираттагы җырлы тәбрикләргә күчеп, телевизор каршына исламны чакырабыз. Бүген 28 июльдә сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Хидиятуллин Исламның яшьлегенең гүзәл чоры 30 яшьлек юбилее. Кадерлебез, сиңа озын гомер, гомерең буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, зур уңышлар телибез. Бәхет шишмәң һичбер кайчан саекмасын. Йөзең һәрвакыт көләч, күңелең киң, тормышың үзеңә тиң, үзең теләгәнчә үтсен. Сәламәтлек, бәхет, шатлык булсын, тормыш юлында юлдашлар. Ходай саклап йөртсен сине, матур булсын синең язмышлар. Бәхет, шатлык, имин тормыш, гаилә бәхете теләп, тормыш иптәшең Гөлгенә, кызың Инзилә диелгән әлеге котлауда. Һәм сезгә алар алдагы җырны бүләк итәләр. Син язмыш төсле, син уяткан ул хис көчле, бик көчле. Кагылсам сиңа, бик рәхәт миңа, бер карашың җитә, сүз артык инде. Син күңел кебек, син гомер кебек, син уяткан ул хис мәңгелек. Бәхет шул иркәм, уянсам иртән, янымда тик синең омарлыкны беләм. Син миңа бердән-бер, мин сиңа бердән-бер, мин сине очраттым. Бәхеткәдер, бәхеткәдер, икебез бер мәллә яратам дигәндә, фәрештәләр күктә үбешәдер. Уянсам иртән,
seni görüp Yıkığa gitsem Kuşağımda ubip Biz menge birge İkimiz gene Bir kim yok жерде бары сен һәм мин генә Кагылсам сиңа, ачыла күңел, бик рәхәт миңа. Берни кирәк түгел, без мәңге бергә, икебез генә. Беркем юк җирдә бары син һәм мин генә. Син миңа бердән-бер, мин сиңа бердән-бер, мин сине очраттым. Бәхеткәдер, бәхеткәдер. Икебез бер мәллә ярата дигәндә фәрештәләр күктә үбешәдер. Син миңа бердән-бер, мин сиңа бердән-бер, мин сине очраттым. Бәхеткәдер, бәхеткәдер. Икебез бер мәллә ярата дигәндә фәрештәләр күктә үбешәдер. Алдагы тәбрикләүләргә күчик әле дуслар. Бу котлау сүзләре хөрмәтле әни һәм дәүәни Роза ханымга юлланыр. Казан шәһәре Дәрвишләр бистәсендә яшәүче сөекле әниебез, яраткан дәүәниебез Садриева Роза Мөхәммәдзариф кызының туган көне. Кадерлебез, сине чын күңелдән, ихлас йөрәктән бүгенге бәйрәмең белән тәбриклибез. Сиңа кояштай озын гомер, гомер буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык, сөенечләр, улы бәхетләр телибез. Безне шулай һәрчак куандырып, сау сәламәт килеш бәхеттә, шатлыкта, кайгы күрми яшә дә яшә әле. Син булганга гына без бәхетле, синең белән якты көннәребез. Безнең белән син дә бәхетле бул, озын гомер сиңа телибез. Әлеге изге теләкләрне сезне үзелеп яратучы улыгыз Камил, киленегез Флүрә, оныгыгыз Илдар һәм якын туганнарыгыз юллаган һәм алдагы җыр сезгә бүләк булып барып бирешсен. Рәхим итеп карагыз. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыгы бар. Чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар.
ey bu turmuşta yaktı kıyaş gibi kadirli nurlar çeşip yaşa bu dünyada kütmegende kilsin şatlıklar dilim sine enke yaktı günler bäxtli hem tыныç kartlıklar Kelteli tırmış yılında Sina bulan barlık hislerinde Rahmetinde şu jırımda Nurlar çeşip yaşa bu dünyada Kütmegende kilsin şatlıklar Dilim sina enke yaktı günler Bäxtli hem tыныç kartlıklar Nurlar çeşip yaşa bu dünyada Kütmegende kilsin şatlıklar Dilim sina enke yaktı günler Bäxtli hem tыныç kartlıklar Dilim sina enke yaktı günler Bäxtli hem tыныç kartlıklar Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы тәбрикләүне тыңлау өчен яшь телевизор караучыбыз Айзиләне чакырабыз. Казан шәһәрендә яшәүче кызыбыз Гыймадиева Айзилә Илнур кызын 8 яшь тулган көне белән тәбриклибез. Кадерлебез, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр вакыт шундый шат күңелле. Шая бул, кояш күк тирә юньле балкытып яшә. Гел шундый инсафлы, кешеләргә карата игелекле, тәртипле булып үс. Киләчәгең үзең теләгәнчә күңелле үтсен. Ходай Тәгалә сине явыз күзләрдән, яман кешеләрдән үзе сакласын. Тәүфиклы, сәламәт, бәхетле бул Айзилә. Хыялларың чынга ашсын, дусларың әйбәт булсын. Киләчәктә безнең өчен ышаныч, терәк булсын. Иң изге теләкләр белән әнисе Алинә, әтисе Илнур, әби бабалары котлый диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җыр Айзиләгә бүләк, бәхетле бул Айзилә. Durmuş yemi, yeşil temi balalarda iken bit. Bäxit şatlığыбыз bulup, balam tizrek ösüp jit. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәкти бешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәкти бешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Куаныч һәм шатлыгыбыз барыбыз өчен дә син. Үзең шаян, үзең үткер зирән булып үсәсең. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәкти бешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәкти бешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Балдан татлы, балам диеп, әби бабай куана. Менә шулай, кадерле ул баладан туган бала. Can жылыңны тыйып яшим,
Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәк тибешен. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Чираттагы җырлы котлауга күчәбез. 26 июльдә Мамадыш шәһәрендә яшәүче яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Сабиров Фәритнең туган көне иде. Кадерлебез, сине ихлас йөрәктән олы бәйрәмең белән тәбриклибез. Безне аякка бастырып, әниебез белән тәртипле, инсафлы, гадел итеп тәрбияләп үстерүегез өчен шиксез рәхмәтләр яусын сиңа. Улы җанлы әтиебез, киңәшчебез, терәгебез, таянычыбыз. Сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Туган көнең котлы булсын, әтиләрнең өлгесе син. Дус туганнар арасында безнең нәсел көзгесе син. Иң ихлас теләкләр белән тормыш иптәшегез Раушания, улларыгыз Илнар белән Илсур, кызыгыз Фазилә һәм барлык туганнарыгыз, дусларыгыз котлыйлар. Һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә чәчкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Гомер ага, кышлар язлар, күзләр җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп.
Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Алдагы җырлы тәбрикләү гүзәл туташка юлланыр. Яшел үзәндә яшәүче кадерле кызыбыз, апам Галимова Гүзәлне чын күңелдән, ихлас йөрәктән 25 июльдә булган туган көне белән тәбриклибез. Кадерлебез, бүгенге генә түгел, яшәр көнеңнең һәрбер мизгеле бәхетле һәм шатлыклы булсын. Без сиңа җәйге көннәрдән дә гүзәл, кышкы карлардан да якты булып, күзге муллыктан да бай булып яшәүеңне телибез. Саулыгың булсын ныклы, бәхетең булсын чиксез, йөргән юлларың хәвефсез. Янәшәңдә сине үзелеп яратучы кадерле кешеләрең, туганнарың һәм дусларың булсыннар. Һәр вакыт, һәр кайда һәм һәр кайчан бәхетле бул. Иң изге теләкләр белән әтиянисе һәм энесе диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җыр сезгә бүләк рәхим итеп карагыз. Бүгінгі күн сенің тұрмышыңда мөһим бір күн болсын. Хыяллардан тұрған тұрмыш кәсең жын барлыққа тулсын. Қабылда біл тұрмыш ушағыңны сүрілмәслік етіп, яша һәр яңа туған күніңні үкінмәслік етіп. Қабылда біл тұрмыш ушағыңны сүрілмәслік етіп, яша һәр яңа туған күніңні үкінмәслік етіп. Үміт йылдызларың ялғанларға һич тә капыланмасын. Саф күңелең дөнья тузанына бердә табыланмасын. Кабыза бел тормыш ушагыңны сүрелмәслек итеп, яша һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Сине сөйіп назылап битлеріңнен өпсін. Бүгіннен сын яқты киләшәгің гүл шатлықта үтсін. Қабызда біл тұрмыш ушағыңны сүрелмәслек етіп, яша һәр яңа туған күніңні үкенмәслек етіп. Қабызда біл тұрмыш ушағыңны сүрелмәслек етіп, яша һәр яңа туған күніңні үкенмәслек етіп, яша һәр яңа туған күніңні үкенмәслек етіп, үкенмәслек етіп.
соңгы тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Кәүсәрия ханым сезне чакырабыз. Бүген безнең өчен бик тә якын булган Казан шәһәрендә яшәүче кадерле туганыбыз, бердән-бер сеңлем Сафина Кәүсәрия Рәфкать кызының туган көне. Кадерле без сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Көләч йөзең һәрчак балкып торсын, бәхет чишмәң һичбер кайчан саекмасын. Ару-талу белмәс кулларыңа Худай саулыгын кызганмасын. Хәләл җифетең Ришат белән бергә, улларың Илнар, Илшат, кызың Гөлназның игелеген күреп, күңел җылысын тоеп, бергә-бергә һәр туган көнгә сөенеп, бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәргә язсын. Әлеге изге теләкләрне авыегыз Дамир, аның хәләл җифете Флора, кызлары Лейлә, уллары Динар, киленнәре Лилия юллаганнар. Һәм алдагы җырналар сезгә бүләк итәләр. Ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ол гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Зәңгәр күкнең кояшы сине балкытырмыш күгендә, дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләргә һәм җыр бүләк итәргә теләсәгез, атна дәвамында шәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны TMTV каналына юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7-дә TMTV каналында музыкаль бүләк программасы. Ә бүгенгә мин, Алинә, сезнең белән сау булашам, күңелле яллар телим. Сау булыгыз.